Hayırlı kеш, siz oңықлар шығарылышын қорейсіз, студияда Алина Хисматуллина, бүгінгі күннің түп темалары. Мұғжиза үшін оқша, 2 яшьлек Булатқа сіздің ярдәмігіз керек. Күннәр яқты болсын үшін әне керек. Шалыдан келер күнін бәйрәм ите башладылар. Урамда туңарғамы, ейсе жылы подвалда ятырғамы? Бісілер қышларға урын ізли. Іште зыян көруші шақардашылары бізге автомобиллер берелешек. Лады грант ашқышларын декабрда тапшыралар. Машиналар ұшыратында физик мүмкінлігі шеклі кішілер үшін жайланған кондиционері һәм ABS тұрмы системасы да бар. Татарстан бойынша барлығы іште имгенген 69 кішіге автомобиль қоралған. 2 яшьлек Булат Миннеханов бүгін мұғжиза күтіп яши. Ул тиешінше үсіш алмаған тіш қозналығы һәм бір құлақсыз болып туа. Дәваланыр үшін сабиға қимәтлі операция һәм оқша керек. Булатның әтиянесі ise мәрхәмәтлі шәһәрдәшләре бездән ярдәм сорарга мәҗбүр. Булат вакытыннан алдарак туа. Ул гаиләдә көтеп алынган икенче сабый. Бала тудыру йортында табиблар аңа гемифациаль микросомия синдромы, колак яфрагы микротиясе, ишетү бүлеге атрезиясе, оң як теш кызналыгы җитешсезлеге кебек диагнозлар куя. Заболевание само неизвестно. Это может быть и течение беременности, и экология, и какой-то генный сбой произошел, да. Булат тугачлын ук әтиянисе аңа ярдәм итәрдәй табибларны эзли башлый. Чаллы, Казан, Мәскәү белгечләре белән элемтәгә керә. Ниһаять, андый табиблар табыла. Май аенда гаилә Мәскәүгә Америка табиблары катнашлыгында үткән конференциягә баргач, чит ил белгечләре аларга өмет бирә. Колак яфрагын торгызу операциясын Америкада ясыйлар. Ул бик кыйммәт һәм аны балаларга 3 яшь тулгач кына ясарга мөмкин. Мама. Папа. Бүген Булатка инде 2 яшь. Күптән түгел генә әле ул тәпи йөри башлаган. Машиналар белән уйнарга һәм әнисе белән китаплар укырга ярата. Туганнан бирле дәвалану үтә. Алга китеш сизелә. Ул инде әти-әни сүзләрен әйтә, төрле җәнлекләрнең тавышларын кабатлый. Кря-кря-кря, да? Уточка. А это кто? Мяу, да ведь? Это киска. Кечкенә Булатка бергәләп ярдәм итә алабыз. Июльгә кадәр 2 миллион 700 мең сумнан артык акча җыярга кирәк. Операция ясарга әзер булган Лос-Анджелес клиникасы шул кадәр акча сорый. Әлегә гаиләнең бару юлын һәм анда тору чыгымнарын гына түләү мөмкинлеге бар. Кеше кайгысына битараф булмаган һәм ярдәм итәргә әзер шәһәрдәшләребез счетларга акчаларын күчерә ала. Исәп-хисап счетларын сез экранда күрәсез. Миңнехановлар гаиләсенең бердән-бер хыялы улларының бәхетле балачагы. Яңа ел алдыннан мондай хыяллар һичшиксез тормышка ашарга тиеш. Зөһрә Фатыйхова, Юлия Шмакова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Ноябрьнең соңгы якшәмбесе безнең тормышка мөһим бәйрәм буларак ныклап урнашты. Бу әниләр көне. Баксаң, әлеге көн Россиялеләрнең иң яраткан 5 бәйрәменең берсе икән. Бу көнне әниләрне, әбиләрне һәм бәби көткән хатын-кызларны котлыйлар. Шалалар әнкәйләр көнен ничек бәйрәм итә? Хәбәрчебез сюжетында. Бераз фантазия, тырышлык, күңел җылысы һәм бүләк инде әзер. Бу балалар әниләренә открытки ясыйлар. Һәрберсе нәкъ менә аның кулышы иң яхшысы булуын тели. Башкача мөмкин дә түгел. Чөнки ул иң кадерле кеше өчен. Я делаю маме открытки на День матери, потому что я ее сильно люблю, она самая лучшая в моей семье. Это единственный день в году, когда мы поздравляем наших мам. Она всегда мне помогает, когда я куда-то что-то не сделала. Мы делаем с ней уроки каждый день. Әниләрне ничек бәяләп була? Балалар саны буенчамы? Әллә инде алар әзерләгән тәмле ризыклар беләнме? Бәлки матур киемнәргә караптыр. Ел саен шәһәрдә әни көне дип аталган бәйге үткәрелә. Биредә хатын-кызлар башка бер җитәдә күрсәтеп булмый торган сәләтләрен дә ача ала. Катнашучыларны сайлап алганда да җитди таләпләр куела. Мы поднимаем престиж матери. Без әниләрнең дәрәҗәсен күтәрәбез. Борчу мәшәкатьләре күп булса да, әни булу зур бәхет ул. Мондый бәйгеләрдә катнашырга кирәк. Мамочка, ласточка, мамочка, ягодка, чудный подснежник мой. Пәрдә артында әниләренә балалары көч биреп тора. Зөлфия Рәхимова улы белән килгән. Улы әнисе дулкынланмасын өчен җырлап та ала. Әнисенә көч бирер өчен залда иң көчле кул чабучыда ул булачак. Минемчә, монда катнашу зур мөһим роль уйный безнең гаилә өчен.
Чөнки гаиләбез безнең бер урында тормый, һәр вакытта движениедә булырга тиеш, һәр вакытта үзен кайдадыр табырга тиеш. Минем балам да бүген минем белән катнаша. Зөлфия әлеге бәйгедә җиңмәсә дә, барыбер ул иң яраткан әни булып калачак. Балалар ясаган открыткада бик үк яхшы килеп чыкмаса да, ул бит ярату кушып ясалган. Рәсми булмаган матур бәйрәмне һәркем үзенчә билгеләп үтә. Балалар өчен, алар ничә яшьтә генә булсалар да, бу әниләрне котлар өчен күңелле сәбәп. Чаллының яшь галимнәре квестлар ясарга кереште. Алар мондый интерактивларның кызыклы булуын исбатларга телиләр. Яшьләр фәнни квестка бераз мистика, логика һәм уйдырма өстәгәннәр. Моннан нәрсә килеп чыкты? Алдагы сюжетта. Нур яшьләр үзәге бер көнгә квест бинага әверелде. Коридор кабинетлар буйлап студентлар чабышы аларны зомби, гопник, психиатрлар куа. Юк, бу шаярту түгел, ә шундый форматтагы квест. Вообще этот квест мы придумали. Без бу квестны яшьләрне фәнгә якынайту өчен ясадык. Аларга детальләр ошый. Катнашучылар һәрбер участокта ниндидер бирем үтәргә тиеш. Мисалга, күнегү ясарга яки крепостной хокукы кайчан бетерелүен әйтергә. Кем өчендер бу бик җиңел, кемгәдер кыен. Законы знаете? Нет. Бу квестта төрле сүзләр, язулар катнашалар. Бу квестта алар төрле сорауларга, кызык сорауларга җавап бирәләр. Квестның оештыручылары да, катнашучылары да студентлар. Яшьләргә нәрсә ошавын алардан да яхшы кем белсен. Сплочает группы колледжа, в котором вместе занимаетесь. Все такие дружелюбные становятся. Фәнни квестка чакыруны берничә атналык таратканнар. 30 кеше катнашырга теләк белдергән. Беренче уен өчен нәтиҗә начар түгел. Оештыручылар әйтүенчә, алга таба квестлар күбрәк үткәреләчәк. Темалары һәм урыннары да төрле булачак. Рим Мәхмәтова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Башкарма комитет яңа төзелешләр өчен җир бүлеп бирә. Киләчәктә шәһәрдә хуҗасыз йортсыз хайваннар өчен приют, яңа склад, производство базалары төзелергә тиеш. Алар барысы да промком зонада була һәм 20 000 квадрат метр мәйданны биләячәк. Яңа объектларны кем төзүе, йортсыз хайваннар приютының урыны 26 декабрь көне аукционда билгеле булачак. Йокларга жылы урын эзләп мәшеләр еш кына подвалларга төшәләр. Кешеләр аларны кызганып, ашата һәм шунда ияләштерә. Тик коммуналчылар песиләрнең анда кышлавы жылыту системасына зыян салына дип чаң суга. Бу сорауда хаклык кемнең ягында? Хәбәрчебез ачыклады. Кисы, иди кушать, мой хороший. Лия ханым мәшеләрне көн сайын ашата. Подвалның һәрбер тәрәзәсеннән карап аларны эзли. Таныш тавышка хайваннар тиз килеп чыга. Якындагы йортларда гына да 15 песи яши ди ул. Йомшак күңелле ханым аларга дип үз пенсиясына ит һәм азык-төлек сатып ала. Подвал тишекләрен ачып куя. Этой дырки не было, это я сделала. И смотрю, эта штука отодвинулась. И они как повалили оттуда все, скребутся там, плачут. Хайваннарга булышам дип Лия ханым коммуналь хезмәтләр өчен кыенлыклар ясый. Ачык тәрәзәләрдән подвалдагы җылы чыгып китә. Бу җылылык системасын сафтан чыгарырга мөмкин. Ремонт, өстәмә чыгымнар. Идарә компанияләре подвал тәрәзәләрен температура -1-гә төшүгә үк томалап куя. Таләп шундый. Подвал мәшеләр өчен бик кулай урын түгел. Азык һәм җылы урын эзләп кирип, аларында һәлак булалар. Очень часто мы вытаскиваем оттуда и... Подвалларда мәшеләр күп үлә, керүен керәләр, тик чыга алмыйлар. Торбалар арасында кысылып калу очраклары еш. Урам мәшеләре кышка өстәмә йон үстерә, туңмас өчен май катламы туплый. Алар минус температурада 4 сәгатьләп тора ала. В том случае, если кошка проводит на улице больше времени. Әгәр мәче 20 градуска кадәр суыкта бер көн йөрсә эши, беренче чиратта колагы, тәпие, койрыгы, аеруча тәпиләре туңа. Песиләр инстинкт буенча үзләренә эшергә ирек бирмиләр. Җылы урын эзләп подвалларга, кибетләргә елышалар. Аларның гомерен без кешеләр саклап кала алабыз. Тамагы тук хайван суыкка тиз бирешми. Шуңа күрә аларны ашатыйк, өйгә кертеп җылытыйк. Иң яхшысы үзебезгә алыйк. Бу бик саваплы гамәл. Рим Мәхмәтова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Атна буе салкын җил исә, һава температурасы көннән-көн түбәнәя. Җылы өс киеме алырга вакыт җитте. Сыйфатлы пуховик һәм матур туннарны каян табарга мөмкин? Киләсе сюжетта. Җылы матур өс киемнәре зима кибетенә яңа тупланма кайтты. Бу мутон, шәшке туннар, хатын-кызлар һәм иратлар өчен пуховиклар. Нинди интелисең? Дубленкалар 23 000 сумнан да кыйммәт түгел. Мутонга 35% ташлама һәм әлбәттә инде бонуслар. Тун алган кешегә бүләккә пуховик бирелә. Решила утеплиться к зиме, зашла в этот магазин, нашла подходящую для себя дубленку и в подарок я получила этот замечательный пуховик.
В этом магазине я выбрала вот эту шубку, и куртку мне дали в подарок. Зима кибетендә бөтен гаилә белән киенергә була. Монда иратлар да, туташ ханымнар да үзләренә кирәк киемне таба. Балалар өчен дә җылы өс киемнәре бар. Ачык йөзле сатучылар сезгә килешле кием сайлап алырга булышыр. Үлчәмнәре 36-дан 72-гә кадәр. Матур киенегез. Зима кибете Палитра сәүдә үзәгенең 3-нче катында урнашкан. Бұл сарайында Шалы хоккей клубы 2-нче тапқыр Саратовның юниор Кристалл командасы белән уйнады. Җиңү яңадан безнең якта. Исәпне беренче период уртасында Ранель Савушкин ачты. 2 минут узуга Саратовлар капкасына тагын 2 алка керде. Көндәшләр дә бирешергә ашыкмадылар, 3 алка керттеләр. Шулай да Шалылар темпны югалтмады. Уен 6-га 3 исәбе белән төгәлләнде. Нәтиҗәдә 9 уен, 9 җиңү. 28-29 ноябрьдә безнең хоккейчылар Тамбовта уйнаячаклар. Бу сезгә иштегәрәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Арина Хисматуллина, күңелле яллар теләп сезнең белән сау булашам. Исән-амин булыгыз.